Сәлеметсіз, ассаламу алейкум. Сіздің барыңызда жұма білән құтлайым. Біз Башқұртстаннан келдік, мен Дилә Булгакова болам. Әлі мына бикте шатланып келдім. Рахмет, Сүйінбикені бикте яратабыз. Һәм бұл номерда менің бүләк деген хикиям шыққан. Миңа қонат кауриларыма тағы бір каурилар істелді. Бұл язушы үшін бикте шатлық, қуаныш. Мен Кушнаренко районынан болам, Роза Якупова. Мен Диләпаның бик күп шигырьләренә җырлар яздым. Мен аның шигырьләрен шул кадәр яратып укыйм. Аның һәрбер шигыре җыр сорап тора, көй сорап тора. Шуның өчен аның шигырьләренә көй язмыйм мөмкин түгел. Һәм шушы уңай белән иртәгә безнең пирамидада яңа татар җырлары дигән концерт була. Ул концертта Диләпаның язган шигырына минем Жей кызы деген балалар үшін жазылған жырыбыз келді. Оннан біріншісінде Италиядан қайтты Рафис Хуснутдинов ул тағы бір жыр алып келді менің сүзләремә. Үзе язган моң белән музыкасы аныкы. Көйі бик матур, рәхим итегез. Жей кызы тудым дөньяга, безгә кирдем, әтилемен, әнилемен, исемем минем Мәрьям, Әллүки, исемем минем Мәрьям, Әллүки, исемем минем Мәрьям. Сүйінбикеге рәхмәтемне әйтәм, минем жырларым басылып килә. Инде шигырь сөйлим икән. Ятимнәрнең яшен сөрткәнем бар, кулъяулыклар алып дуслардан. Җырлар белән язга чыкканым бар, качып кына салкын кышлардан. Шилләләрдә эссе шилләләрдә өшеп калтыранган чакларым. Йылып төшкәннән кыршыкларның канат каврыларын сакладым. Илһам дөньям ташлап китә күрмә, синең белән яшнимен. Жырлар белән үлеп терелгән бар, жырлар белән яшмен мен. Диләпа, соңгы вакытта язган ниятләрегезне безгә менә укыгыз әле дип әйттердегез. Укытасыгыз килә укучыларга. Әлхәмдулилла, менә соңгы тапкырда мен хушлашу дигән 100 еллык йортның, имән йортның җимерелеп барды. Һәм шишмә белән хушлашу аның. Шишмә мәңгелек агып китүе, аның белән хушлашты. Һәм йорт әйтә, миндә нинди генә туйлар булмады. Тәрәзәремнән дә чистарттың бит синең суларың белән. Ашлар, ризыкларны синең суларың белән хәзерләдек. Ә мин дә бай идем. Нинде үй башында нинди генә сындыкларым. Сындыгымда изге китап, Коръән ятаңда. Һәм тальян гармуннар, китаплар, һәм тапочкалар, колфаклар минем өемдә саклана. Мин барысы белән дә хушлашам, җимерелә. Кошлар кайта. Җимерелсәм дә үй башларына кошлар уяларады. Ә син китәсең. Әйе, минем хуҗам бисмилләһ кына суымны ала, җимерелдем бит. Ләм басты мине. Мин китәм хушлашам. Ә син бит мәңгелек. Ә мин син белән хушлашам. Хушлашу турында нәсер. Күлләр барма, бездә күлләр барлы, бар күлләрдә козлар балдаклы. Сездә күлләр барма, бездә күлләр барлы, бар күлләрдә козлар балдаклы. Күлләрдә бар козлар, yüзәләр бит парлап, камышларда мамык оялар. Күлләрдә бар козлар, yüзәләр бит парлап, камышларда мамык оялар. Бу җырның язылу тарихы ничек икән менә? Әлхәмдулилла, менә мин әле күптән түгел бетердем. Балдаклы күл дигәнне бит. Шуннан соң менә нигә күлгә баргач мин игътибар иттем. Иптәшем ни балкансың, нигә мин күл табигатькә чыгарга яратам. Күлләрдә балдаклы кошлар бар. Козлар, үрдәкләр, кыр үрдәкләре, балдаклары бар. Ә кайбер кешенең балдагы ялгыз яшиләр, алар парлы.
Metem sizde küller şundan gitti bitindi. Sizde küller var mı? Bizde küller parlı. Her kuşlardan da baldaklı deyibindi. Şan yazıp gittim. Şan bana gittim. Ben yazsam tizgine yazam. Düzeltirge bulmayındı. Şan yer buldu da koy dediğinde bütün tabiat neyinden aldım da Roza Hanım şunduk yazdım. Üze yerli bitindi. Üze Roza Hanım bir hazineli üze muzika bergen mektepte okutkan şey yıllar aydı. O da jede mektepte okutkan men kırık meditsinada işledim. Şan bizden nişiktir top kala. Men jer Mine eli koşa, mine eli bite ütken nadan dilepa buranlarda kaldım buranlarda diyen yazıp bildi. Jer kilip teşik. Bunu sundu onun sözlerine jer yazmış mümkün değil. Buranlarda kaldım buranlarda şelter korlar küme izimine eğitelmedim nige eğitelmedimsin sin ağına eğitir sözlerimine sin ağına eğitir sözümüne